Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Müslümümde milli beyram, Saban toyu tantana. Rayon bütün Россия татар авыллары Saban toyuna әзерләнә. Укучылар мәктәп белән саубуллаша. Бу атнада мәктәп укучылары һәм аграр күллият студентларының чыгарылыш кичәләре үтте. Эсселектән сугына коткара. Мөслимнең бердән-бер пляжыннан безнең репортаж. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Сабан туйлар дәвам итә. Бу атнада Мөслимдә бөтен Россия татар авыллары Сабан туйы уза. Бәйрәм тастырның 100 еллык уңаеннан узган ел булырга тиеш иде. Коронавируска бәйле ул кичектерелде. Быел ниһаять Мөслим бөтен Россия Сабан туйы кунакларын кабул итә. Кунаклар өчен бүген экскурсиялар оештырыла. Милләттәшләребез Мөслим белән таныша, Татарстан татарлары тормышын якыннан өйрәнә. Бүген шулай ук ат чабышларының ярымфинал ярышлары үтте. Ат сөючеләр әлеге бәйгене тамаша кылды. Кич бәйрәм кунаклары Татар эстрадасы йылдызлары сәламләячәк концерт яшьлек спорт комплексында уза. Россия күләм Сабан туйга әзерлек 2 ел элек башланды. Кояшлы Акъял зонасы 276 гектар мәйданны тәшкил итә. Ак паркы шуның 100 гектарын били. Оешма предприятиелар көче белән даими төстәмәләр оештырылды. Уртак тырышлык белән 5000 кеше сыйдырышлы зур амфитеатр, 2000 кешегә исәпләнгән кече амфитеатр төзелде. 2200 метр дистанциялы ипподром сафка басты. 1 гектар мәйданда сәүдә урыннары 1500 машинага исәпләнгән 4 парковка ясалды. Бу көннәрдә мәйданда соңгы штрихлар ясала. Быел Сабан туйга Россиянең 35 регионнан 500 кунак килүе көтелә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында милли бәйрәмебезнең төп чаралары Үзәк мәйданда дәвам итәчәк. Бәйрәм узасы мәйданда әзерлек эшләре бу атнада да дәвам итте. Оешма предприятиелар белән менә шулай тырышып эшлибез. Сабан туйга әзерләнәбез, кунакларны көтәбез. Бар җирне матурлап, үзебезнең өлешне кертәбез. Бөтенесенә дә безнең Мөслим районыбыз менә ошасын. Аларның ушлары китсеннәр, яңадан кайтырлык булсын диеп өмет белән менә шушындый өмет белән эшләп ятабыз. Алабирса Сабан туйларга әзерлекләр бара. Матурлык бөтен дөньябызда кунакларны көтәбез. Сабан туй тарихында быел беренче тапкыр Татар базары дигән исем астында тупланган махсус сату нукталары эшләячәк. Кунакларга Сабан туй мәйданындагы быелгы төп татар утарын Күкмара районы тәкъдим итә. Бу көнне бәйрәмгә килгән тамашачылар татар атлары токымы чабышкыларын да күрә алачак. Сабан туй программасында рәсми котлаулар һәм бүләкләүләр, театральләштерелгән тамаша, ат чабышы, билбау көрәше һәм башка милли уеннар, җыр биюләр көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм күңелле, шулай да бәйрәм алды мәшәкатьләре кадерлерәк кебек. Сабан туйның иң матур мизгелләреннән берсе бүләк җыю. Бүләк җыю Мөслимдә гадәттәгечә җыр биюләр белән милли рухта барды. Мөслимебездә быел да Сабан туйга бүләк җыю йоласы үтте. Бәйрәм мәйданына дип бүләкләрен алдан хәстәрләп куючылар да түгел иде. Бүләк җыю йоласы төрле җирдә төрлечә аталып, төрлечә сакланып калса да, барыбыз да аны көтеп ала. Ел сайын шушылай күңелле иттереп Сабан туйга бүләк җыярга чыгабыз без. Менә бүген дә бик матур иттереп апалар чыктылар, бүләкләр бирделәр. Күп иттереп бүләкләр җыйдык. Сәламәтлек теләп, бәхет теләп, бәйрәм белән котлап, шушылай итеп бүген biz бүләк җыярга чыктык. Районның оешма предприятие хезмәткәрләре милли киемнәрдән җырлап, уйнап, көлеп урамнардан йөрде. Элегрәк бу йола җигүле атларда да башкарыла иде. Өлкәннәргә йөргән сабыйлар бу чарага тагын бер нур өстәде кебек. Күркәм гадәт буенча йортларга кереп, Сабан туйга бүләк җыю бик күңелле узды. Йорт хуҗалары бүләк җыючыларны капка алдында бүләкләр белән көтеп алды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бөтен Россия татар авыллары Сабан туена 50 мең кунак килер дип фаразлана. Мондый зур чараларда беренче чиратта иминлекне тәэмин итү зарур. Сишәмбе көнне гадәттән тыш хәлләр һәм юл иминлеге буенча комиссияләрнең берләштерелгән утырышы үтте. Иминлекне тәэмин итү өчен район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләреннән тыш республика полиция хезмәткәрләре дә эшләячәк. Янгын куркынычсызлыгы буенча чаралар да көчәйтелә. Бәйрәм көнне район үзәгендә транспорт хәрәкәте шикләнә. Сабан туйга килүчеләр парковкага подстанция яныннан яки Ярчаллы юлындагы тукталыштан соң керә ала.
Парковкага юл күрсәтүче билгеләр урнаштырылды, проблемалар туса сары киемле волонтерларга мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Сабантуйга чакыру яки мәйданга пропуска булган кунаклар үзәк юлдан үтеп махсус машина кую урыннарына туктый ала. Район үзәгендә яшәүчеләргә автотранспортны өйдә калдырып, бәйрәмгә җәйәү килү кулайрак булачак. Сабантуй күрке милли уеннар шулай да иң көтеп алганы татарча көрәш һәм атлар чабышы. Бу көннәрдә көрәшчеләр дә, атлар да Сабантуйга әзерләнә. Мөслим ат спорты мәктәбе җитәкчесе Фазаил Вәлиевнең Сабантуйда катнашмый калганы юк. Җиңүләре дә саллы. Аның чабышкы юртаклары ел сайын призлы урыннар ала. Алдагы сюжетыбыз Фазаил Вәлиев турында. Фазаил Вәлиев игенче улы егете, атларга мәхәббәте аның кечкенәдән килә. Атлар белән кадәр күбрәк аралашасың, шул кадәр аны тизрәк аңлый башлыйсың диләр. Гомумән, ат хуҗасы белән үзләре генә белә торган телдә күзләр белән аралаша. Минем әти гомергә ат белән мавыкты инде. Һәр вакыт безнең өйдә ат булды. Һәм ул шушылай спорт атлары белән шөгыльләнеп китте. Һәр вакыт Сабантуйларга йөриләр. Без ярып йөрдек инде. Ярдәм итеп йөрдек үсә төшкәч. Соңрак уже үзем профессионал сымарак ат белән шөгыльләнә башладым. Фазаил абый атлар турында шактый күп мәгълүмат белә. Атларның төсле төшләр күрүен, басып йоклауларын, сәгатенә 60 км тизлек белән чабуын, 2 метр ярым биеклеккә сикерә алуын мин бүгенгәчә белми идем әле. Фазаил абый аргамакны 2018 елдан бирле җитәкли. Бүгенге көндә биредә 19 ат тәрбияләнә. Шуның 9-ы спорт аты, 10-сы балаларга шөгыльләнү өчен. Менә шул яшьтән үк безнең инде максат балаларны менә шушында түгәрәккә йөртеп, атка мәхәббәт уятып, менә 10 баладан икесе ат яратып, ат белән шөгыльләнеп китсә дә, бу бик зур уңыш инде. Главное понимать лошадей, чтобы лошадь понимала, я понимал, что требуется, что от него требуется, и что она от меня хочет. И другое, как бы одно целое, другое понятие, понимаю. Ей хорошо, и мне хорошо. Быелгы федераль Сабантуйга 6 юртак, бер чабышкы, җигүле арба белән тагын 5 ат чыгачак. Мөслим районында ат яратучы егетләребез барлыгы 18 баш спорт аты тоталар. Безнең монда хәзер атларыбыз яхшы, якын тирәдә иң яхшылардан саналадыр. Бәлки без инде быел Түбән Кама районында 1-2 урыннарны алдык Сабантуйында катнашып. Тукай районында 1-3 урыннарны алдык, атларны сиратлашып йөртәбез. Чакмагыш районында Башкирияда 1-2 урыннарны алдык. Мөслимебездә ат спорты комплексы булу җирлегебез өчен зур мәртәбә. Милләтебезнең горурлыгы булган ат спортын популярлаштыру, үсеп килүче буында ат спортына кызыксыну уяту шушында башлана да инде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Атлар темасын дәвам итеп, Мөслим Туган як музеенда татар атларына багышланган күргәзмә эшли. Ул татар аргамагы дип атала. Күргәзмәне ачу тантанасында аргамак җәмгыяте җитәкчесе Фәрит Нәбиуллин, рәссамнар Владимир Новиков һәм мөдәррис Минхаҗев һәм башка бик күп кунаклар катнашты. Туган як музеенда татар атлары темасын берләштергән күргәзмә гаҗәеп бер җылылык белән эшләнгән. Юкка гына татар булган җирдә ат бар, ат булган җирдә татар бар дип әйтмиләрдер. Милләтебез тарихында ат мөһим урын алып тора. Халык уянса, агнаса, булай кая барып җитәбез дип, үз телебезне, үз мәктәпләребезне, үз гореф-гадәтләребезне, җыеннарны, ат чабышларын, аударышларын кайтарга телибез икән, аң югары икән, безнең ат та саклана, без дә сакланабыз. Фәрит Нәбиуллин Лениногорск районында гомер кичерә. Аның Алмакай ат утарында татар атлары белән якыннан танышырга мөмкин. Фәрит әфәнде үз алдына зур максат, югалу чигендә торган татар тукымлы атларны үрчетү максатын куеп эш итә. Әлеге күргәзмә өчен эшләнгән картиналар арасында да нәкъ шушы утарда ясалганнары шактый. Бу күргәзмәдә бик күп рәссамнарның атларга багышланган картиналары. Атларны язганнар, аларның атларының рәсемнәре, төрле ракурстан, төрле характердагы атлар бик матур күргәзмә эшли башлый. Центр Муслимовское село мне чем-то напомнило, как у немцев, такой порядок, аккуратность. Я даже в людях чувствую вот эту культуру, да, общение, даже как они, возможно, даже друг с другом общаются на этом культурном языке. Вообще молодцы. Татар атын таныту аркылы без үзебезнең милләтебезне таныта алабыз. Башкаларны үзебезнең тарихыбыз, мәдәниятебез белән таныштыра алабыз. Күргәзмә 30 июльгә кадәр эшләячәк. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.
Сабантуй милли йолалар, гырыф гадәтләр бүгенге көнгә кадәр сакланган бердән-бер бәйрәм дисәк тә була. Элек яшь киленнәр бәйрәмгә дип сөлге чиккән, сөлгеләрнең иң матурын көрәш батырына бүләк иткәннәр. Гырыф гадәтләрне яңарту йөзеннән шигүле сөлге бәйгесе игълан ителгән иде. Конкурска 32 кул эше килде. Сөлгеләрне бәяләү процессында безнең иҗат төркеме дә катнашты. Күз нурларын кушып кабатланмас бизәкләр белән чигелгән сөлгеләрне без туган якны өйрәнү музеенда күреп чыктык. Сөлге татар хатын-кызның осталыгына һәйкәл дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Бәйгенең спонсоры фермер Ирек Хамадишин. Катнашучылар күп. Без 32 тастымал таратканык. Менә анда үзләренең тастымалына чигүчеләр дә бар. Ничә булыр? До конца бит әле пока результатлар белгән түгел. Бәйге районның Аккалфак татар хатын-кызларының иҗтимагый оешмасы белән берлектә үткәрелде. Әби-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрне саклап калу һәм киләчәк буыннарга тапшыру максатыннан оештырылды әлеге бәйге. Бөтен дөнья татар хатын-кызлары Аккалфак иҗтимагый оешмасы тарафыннан без инде сөлге чигү белән былтыр яздан ук мавыгып киткән идек. Һәм инде менә бу матур үрнәкне быел Сабантуйда Россия күләм татар авыллары Сабантуенда чыгара алу безнең өчен зур горурлык. Җирлегебездә сәләтле хатын-кызлар әз түгел. Роза апа Низамова да шундый осталарның берсе. Шул инде халык күңеленең җәүһәрләре дип әйтер идем мин. Иң матур өлгеләре, сөлгеләр инде менә Сабантуй сөлгеләре. Бу чыннан да иң матур милли бизәкләр дип әйтер идем. Һәм гомергә алар иң батыр, иң булдыклы, гаяр ир-егетләргә бүләк ителгәннәр. Зур осталык белән чигелгән сөлгеләр тырышлык, чисталык, сафлык билгесе. Шигүле сөлге бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Җиңүчеләрне бүләкләү Сабантуй көнне үзәк мәйданда үтәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Кыяшлы ыкыял зонасы көн сайын кунаклар кабул итә. Атна башында иске амфитеатрда чыгарылыш кичәсе үтте. Соңгы елларда гадәткә кергәнчә бәйрәм барлык мәктәп укучылары өчен бергә оештырылды. Абдулла Тукай исемендәге Татбүләр, Михайловка, Күбәк урта мәктәпләрен һәм гимназия белән лицейны быел 63 укучы тәмамлады. Укучыларның мәктәп белән саубуллашу кичәсен Мөнира Арсланова да тамаша кылды. Гимназия, лицей, Абдулла Тукай исемендәге Татбүләр, Михайловка, Күбәк урта мәктәпләрен тамамлаган укучылар үз урыннарын алгач, район башлыгы Рамил Муллин котлау сүзләрен, изге теләкләрен җиткерде. Минем теләгем бер генә сезгә, бер кашанда курыкмагыз авырлыктан, үзегезгә куегыз зур максатлар. Зур максат куйган кешенең генә тормышы бәлки авыр булыр, бәлки мәшәкатьле булыр, ләкин ул бик кызыклы булыр. Зур мәшәкать, үзегезгә зур максатлар куеп, шул максатларыгызны тормышка ирешергә насыйп булсын. Район башлыгы укуда зур уңышларга ирешкән егет-кызларга медаль тапшырды. Михайловка мәктәбе укучысы Зарина Пучинцова җавап сүзендә алга табада сынатмаска шандырды. Укучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Рафаэль Демидов, аның урынбасары Марина Бадреттинова, мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов тәбрикләде. Рафаэль Демидов һәм Марина Бадреттинова кичәдә балалары мәктәпне тамамлаучы ата-аналар буларак та катнашты. Урта мәктәбендә белем алдым. Экзамен имтиханнарны бик уңышлы гына биреп чыктым. Результатлар балалар белән бик канәгать. Алда инде Казанга китергә дип уйлыйм. Спортта уңышларга ирешкән укучыларга район яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров ГТО күкрәк билгеләре тапшырды һәм алга таба уңышлар теләде. Медаль алучылар арасында кызлар күбрәк булса, спортчылар сафын егетләр тулыландырды. Хорошо отучились, самые хорошие учителя нам попались, все было очень замечательно. 11 лет пролетели очень незаметно. Хочется сказать спасибо учителям. Котлауларга изге теләкләр, җыр-шигырьләр белән әти-әниләр дә кушылды. Михайловская средняя школаны тамамлады. Пучинцова Зарина Валиевна кызым. Отличница, медалистка. КФУга барга җыенабыз. Саубуллашу вальсы мәктәп еллары балачак белән саубуллашудыр. Алда юллар, сәләтләренә тәңгәл килгән һөнәр сайлап узын юлдан ышанычлы атларга язсын. Мөнира Арсланова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим политехника техникумында да чыгарылыш кичәсе узды. Техникум авыл хуҗалыгы белгечләре әзерли биредә булачак механизаторлар белән бергә эритеп ябыштыручылар, пешекчеләр дә әзерләнә. Шуңа чыгарылыш кичәсендә Агус Мөслим намус агрофирмалары җитәкчеләре дә катнашты.
Бу уку йылында техникумны 51 укучы тәмамлады. Тракторчы машинист, эретеп ябештирүче, пешекче, кондитер белгечлекләрен үзләштергән егет-кызлар диплом алып, олы тормышка аяк басты. Безнең бүген выпускной кичәсе. Токтан да безнең бүген шатлыклы да, моңсуга күнебез. Шатлыклы инде буларына диплом алалар буалар. Аларга инде киләчәк елларында телибез спорт бик яхшылыкларга, һәр вакытта да инде яхшы кешеләр очрасын елларында. Сегодня у нас волнительный день. Сегодня наши дети выпускаются с техникума. В дальнейшем хочется пожелать им успехов, найти хорошую работу, чтобы они не разочаровались в выборе своей профессии. Алдагы уку йылында техникумга 75 укучы киләчәк. Аның 25-се автомеханик, 25-се авыл хуҗалыгы машиналарын эксплуатацияләү, 25-се повар, кондитер һөнәрен сайлаган. Мин кичкенәдән шушы һөнәрне яраттым, пешерә яраттым. 4 ел укыдым, Матрейдән килеп укып бирдем. Һәм в дальнейшем шушы һөнәр белән эшләргә җыенам. Күллият укучыларны 9-нчы сыйныфтан соң кабул итә. Егет-кызларны инде эшле дип тә әйтергә буладыр. Бик күп егетләр практика узган оешма предприятиеларда алга таба эшкә урнашачак. Агромастер җитештерү җәмгыяте, Август мөслим агрофирмалары укучыларны үзләренә эшкә көтеп кала. Егет-кызларның туган җиребездә калып, кече ватаннарына хезмәт итүләре җирлегебез үсешенә саллы өлештә ул. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Көннәрнең кыяшлы булуы бәйрәм үткәрү өчен отошлы, әлбәттә, тик эсселекнең дә шиге булырга тиеш. Җәй башыннан бирле Мөслимдә һава температурасы 30-35 градустан төшми. Халык эсселектән ничек саклана? Эссегә бәйле хәлне җиңеләйтү өчен нинди чаралар күрә? Респондентларыбызга шушы сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Җәйне кем генә яратмасын, ләкин җылы җәйнең дә үз мәшәкатьләре бар. Соңгы араларда көннәр бик эссе тора. Мондый кызулыкта халык нишли, ничек саклана? Кызу көннәр, кызу җәйләр баргалаган инде, булмыйча җай юган. Ну бу ел кызу бик кызу килде бит инде. Ишесең инде. Сабыр итеп идә утырабыз инде. Көннәр сүрелгәч. Эшкә чыгасың инде, акчаңа тәңсенә, сына дигән. Быелгы җәй чынлап та башкаларда караганда бик кайнар килде. Яшелчәләргә яңгырлар булмады. Әле икенче атналарга да синоптик челтәрләре интернет челтәренә синоптиклар 37 градуслар вәгъдә итә. Мондый кызу җәйне бик хәтерләйм. Быел җәй бик аеруча үзенчәлекле булды. Кызудан ничек сакланабыз дип инде кояшка бик чыкмаска тырышабыз. Кеше ничек түзә торгандыр, менә эшчеләр бик зарланалар инде, конечно, кызу дип эшли алмыйлар үзләре дә. Аларның эшләре бик авыр шул. Тышта эшләгән кешеләргә. Без пенсионерлар инде бездәрәк Үйдә торгач, күләгәдә дигәндә инде без эшләгән кешеләргә бик авыр инде. Бу эссене, кызулыкны сусыз гомумән кичереп булмый, чөнки эшлисе дә килми дип әйткәндә, уже кызулык үзе хәлне бетерә бит инде. Шуңа авылда яшәгәч су инде да, өйдә дә теге судан чыккан юк инде. Иң мөһиме, авыл булгач әле сула килеп тора дип әйткәндәй, шуңа су булсын инде. Иң мөһиме, көннәр чынлаптан кызу, чөнки табигать күрәсен шулай телидер инде. Белгечләр әйтүенчә, эссе көннәрдә иң шәп эчемлек ул шикәрсез җылымса яшел чәй. Кызу көннәрдә кешегә 3-6 литрга якын сыйыклык кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Кайберәүләр су керү эсселекне җиңелрәк кичерергә ярдәм итә дигән фикердә. Халык су кереп рәхәтләнә. Ә кыену өчен сулыклар җитәрлек. Ык елгасы, Бакшай күле, Караяр халык яратып йөри торган урыннар. Рәсми пляж берәү, ул Кыяшлы Ыкыял зонасында урнашкан. Теманың дәвамы коллегаларыбыз әзерләгән сюжетта. Узган ел Мөслимдә күптән көтелгән пляж ясалды. Өлкәннәрнең һәм бала чагаларның уйный су керүләрен күзәтү үзе бер тамаша. Әлмәттән кунакка кайттык. Бу Мөслим якында, Боланлавында безнең әтиәннәр яши. Шуңа күрә Мөслимне инде күптәннән беләбез. Монда бик матур. Шушындай кызу көнне Мөслимгә балалар белән рәхәтләнеп ял итәргә, су буйларын карап, ак буйларын карап төшәргә уйладык. Биредә су кыену һәм кызыну өчен бөтен уңайлыклар да бар. Ачык һавада ял итү өчен урнаштырылган 35 ятакның бушап торганы юк. Узган ел пляжга коткару будкасы да куелган иде. Су керү урыны ял итү өчен куркыныч тудырмый ди белгечләр. Я каждый год приезжаю в Муслимово. Дача у меня здесь. Живу я за 2000 километров. Прекрасная природа. Я рыбачить люблю. Мен су күргә яртам һәр көнне. 8-нче классны бетердем, 14 яшь. Җәй көнне нык рәхәт. Мөслимдә бик рәхәт, әтиәни белән су керәбез, су чиста, рәхәт.
Тулыкның иң тирән урыны 1 метр 85 сантиметрын тәшкил итә, ләкин рәсми төстә су керүгә рөхсәт юк әлегә. Җирлегебездән 3 кеше республиканың гадәттән тыш хәлләр министрлыгындагы төп үзәгендә матрос коткаручы һөнәрен үзләштереп курслар узып кайткан. Бүгенге көндә бер матрос егетебез пляж янында кизү тора. Пляж 5 июльдә эшли башлар дип көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Алда сезне иманыбызга кайтып тапшыруы көтә. Бездән аерылмагыз. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه أجمعين. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her vakitte da kişilerge hürmet ko'rsatirge, kişilerge gene tugel bütün can iyelerine de hayvanlar bulsunmu, ösümlikler bulsunmu, her barşasına da tiyişinçe edeplikte bulup, hayırlıkta bulup, onlarını da hürmetlep, onların da unutmayışa yaşarga ikenligin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıp gitti. Hem elhamdülillah cemaat, Allah subhanahu ve teala bizlerini bu dünyada bir üzübizgine, bir demgine kılmadı. Allah subhanahu ve teala bizning yaklarımızga kişiler urnaştırdı. Hem Allah subhanahu ve teala bizleri bizge şu dünyada yaşar için bizne kömek türlü itti. Türlü kıyafette itti. Hatta türlü tüslü ittirip bu dünyaya barlıkka getirdi. Hem şu nisbetten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge özünün sözlerin, vasiyetlerin kaldırdı. Hem bir vasiyetlerinden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytti: "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahiri felyukrim jarahu ve men kana yu'minu billahi vel yevmil ahiri felyukrim dayfahu" dedi. Kimde kim Allah'a iman getirdi iken, hem kıyamet gününe iman getirdi iken özünün körşüsüne karata hürmet görsetsin. Kimde kim iman getirdi iken Allah'ı Teala'ga, hem kıyamet gününe konağına hürmet görsetsin deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadislerin, sözlerin bizge kaldırdı cemaat. Hamdüristan de kim so'ng көрші? Көрші ol bizning yaqin tirabizdagi bo'lgan yoki uramimizdagi bo'lgan, agarda qat-qatlı yurt bo'lsa, ostagi ham ustagi bo'lgan көршілер. Әмма көршілер de ayrıla. Алар bola yakınları, hem alarның bola yıraklары. Hem her birisine de bulurga tiyiş üzüne göre hürmet, hem her birisine bulurga tiyiş üzüne göre ihtiram. Hadisinin ikinci ilişinde biz aytıp gittik, ol da ise şolay o kimde kim iman getirdi iken Allah'ı Teala'ga hem kıyamet gününe. Hem ne içinsin Allah'ı Teala'ların ikisini de birge getire, çünkü ikisini de biz görmedik. Hem bu dünyada görmeyecek biz. Ol da ise Rabbimizni hem kıyamet günü biz gele görünmedi, biz onu görmedik. Ol bulaşak fakat teki dünyada. Hem şunun için bu imanın kamilligin, nigizin asılın görsetüşü inanunlar. Hem nerselide özünün konağın hürmet etsin dedi. Hem şulay konak da türlü bulacağım. Bir türlü konak ol bizning taraftan şakırılıp getirilgen. İkinci türlü konak ol özü şaltıratıp yoki kinet kine kilip kirgen konak, bu ikinci türge kire. Hem bilik biz şakırılgan konak kaysin biz şakırdık, hem özü bizning iyibizge, fatiribizge getirdik. Elbette ki bu konakka karata bizning ihtiram kişilere hem zorrak bulurga tiyiş. Çünkü biz onu şakırıp getirdik. Hem bilik Allah subhanahu ve teala bizning iyibizge kim nedir getirgen iken, yoki bizning hatta ki jirligibizge,
яшәгән урыныбызга кемнедер китергән икән, ул шулай ук безгә карата кунак булып тора. Хәтта безнең өебезгә кермәсә дә. Чөнки ул безнең мәхәлләбезгә, безнең җирлегебезгә килде. Һәм әлхәмдүлилләһ, безнең әби бабайларыбыз, һәм гомумән без татарлар буларак, безнең кунакчылык сыйфаты, кунакка карата хөрмәт итү әлбәттә ки зур дәрәҗәдә. Һәм менә бу дәрәҗәне югалтмыйк, җәмәгать. Һәм белик, кунакка ашаткан ризыгыбыз, кунакка биргән хөрмәтебез, кунакка җәлеп иткән хәтта вакытыбызда ул безгә икеләтә генә түгел, унлата гына түгел, хәтта меңәрләтә кире кайтырга мөмкин, әгәр дә без аны чын күңел ихластан эшләсәк. Һәм бер кайчан да уйламыйк, кунакка менә вакыт уздырдым, үземнең малымны аңа туздырдым дип апланмыйк. Кайгыга салынмыйк һәм белик, икенче пәйгамбәребезнең хәдисен кайсысы безгә нәрсә дип әйтте? Кемдә кем үзенең мөселман кардәшенең халәтен кайгырта икән, аның хаҗәтләрен үти икән, Аллаһы Тәала аны кайгыртачак һәм аның хаҗәтләрен каплаячак дип пәйгамбәребез үзенең хәдисендә әйтте. Һәм шуның өчен хөрмәтле җәмәгать, юмарт булайык. Һәм шуның өчен хөрмәтле җәмәгать, килгән кунакларыбызга карата ихтирамлы, хәерле, үзебезнең булган мөмкинчелекләребезгә карата карап, аларга карата хөрмәтне күрсәтик. Бу мәсьәләне уйланыр өчен фақат нәрсә җитә? Ул да исә менә үзебез бер кешегә кунакка бардык икән, яки берәр урынга җирлеккә кунакка бардык икән. Без дә бит телибез безне матур итеп каршы алганнарын. Без дә телибез безне мул иттереп, хөрмәтләп, аш суларын куйганнарын. Һәм без дә шулай булыйк. Һәм без дә кешегә хәерлекне телик. Һәм без дә үзебезнең менә ошбу кунакчылык сыйфатын югалтмыйча, бер-беребезне ихтирам итеп, бер-беребезне зурлап, Аллаһның мәнфәгатенә, Аллаһның безгә карата биргән хәерлелегенә һәм аның биргән рәхмәтлеген алып яшәргә я Раббым һәр барчаларыбызга да насыйп әйлә. Тәннәребезгә сәламәтлек, илләребезгә тынычлык насыйп ит. Субханакаллаһумма бихамди, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейхи.